Түбән Камада туып үскән егет Илнур Сибгатуллинны соңгы юлга сатырга шәһәр халкы җиңү монументы мәйданына җыелды. Монда гади кешеләр, хәрби училище курсантлары, яшь армиячылар, хәрби ветераннар. Матәм мәрәсимендә хәрбиләрчә оештырылган. 31 яшьлек сержант контракт буенча хезмәт иткән. Украинада махсус хәрби операция вакытында бурычын үтәгәндә һәлак була. Ул үз тормышын ватанны саклауга багышлады. Бу аның батыр йөрәкле булуын күрсәтә ди бирегә җыелучылар. Кызганычка каршы безнең шәһәребез беренче югалтуларга дучар булды. Түбән Камада туып үскән якташыбыз Илнур Сибгатуллинның үлүе безнең өчен бик тирән кайгы. Хәрби бурычын үтәгәндә безнең егетебез батырлык үрнәгәнен күрсәтте. Ә аның ватанга хезмәт итү турындагы карары үз халкының лаеклы улының билгеседер. Туганнары һәм якыннары белән бергә чиксез кайгырабыз. Он погиб как герой, исполняя свой воинский долг. Ул хәрби бурычын үтәгәндә ватанына хезмәт иткәндә геройларча һәлак булды. Бернинди кайгы уртаклашу сүзләре дә хәзерге вакытта аның якыннары кичергән авыр хәсрәтне җиңләйтә алмый. Шулай да белеп торыгыз, улыгызның батырлыгы безнең йөрәкләрдә мәңге сакланачак. Бүген безнең барыбыз өчен дә кайгылы авыр көн. Илнур Бакый Урманчы исемендәге татар гимназиясендә укыган. Укытучылары әйтүенчә, бик ачык күңелле, көчле, ихтыярлы булган. Әти-әнисе тырыш кешеләр, балаларына яхшы тәрбия һәм белем бирәләр. Илнур көчле рухлы, намуслы, ачык һәм чиста күңелле, олы йөрәкле, кешелекле, ярдәмчел иде. Мәктәп елларында укыганда ук актив егет иде, аралашучан, иптәшләренә һәр вакытта ярдәм итә, булыша торган иде. Гимназияны тәмамлаганнан соң Илнур Сибгатуллин Казанның югары артиллерия команда училищесына укырга керә. 2013 елның маенда контракт нигезендә хәрби хезмәткә китә. Аны Ульяновскига иң көчлеләрдән саналган десантчылар бригадасына җибәргәннәр. Физик яктан ныклыгы мәктәп елларыннан ук күренгән. Biz aның белән төрле ярышларда, республика күләм ярышларда, муниципаль күләм ярышларда катнаштык. Ул алдынгылар рәтендә үз-үзен яхшы ир-егет буларак күрсәтте. Илнур гаиләдә улы бала була, әнисе бар, әтисе дә хәрби. Аның үрнәгендә Илнур да хәрби тормышны сайлады ди аны белүчеләр. Моны бүген Түбән Камада Россиянең хәрби һава гаскәрләре вәкилләре раслады. Он осознанно сделал свой выбор и неоднократно подтверждал своими поступками, выполняя контртеррористические операции в Республике Чечня. Принуждение Крыма к миру и с гордостью пронес себя как настоящий десантник. Он был примером для своих подчиненных, являлся сержантом, надеждой и опорой для младших своих подчиненных, примером для своих товарищей. Он надежный друг, товарищ, муж и сын. Аллаху акбар. Илнур Сибгатуллинны Түбән Кама шәһәрендәге мөселман зиратына батырлар аллеясында җирләделәр. Түбән Камадан Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы.